эстрадада менен досторың бармы сенин? Жырчылар арасында бу егетлер һәм кызларга кагыла торган. Без барысы белән дә шундый яхшы аралашабыз. Бар әлбәттә теге хәтта таныш булмаган җырчылар без алар белән теге исәнбез, саубыз шулайрак кына. Ләкин бик яхшы аралаша торганнары да бар. Ләкин күп очракта без алар белән аралашабыз шул концертларда. Теге өйгә кайткач ни эшлисең дип язып атырсың. Бар бер-ике дус кызым, бер-ике коллегам, алар белән без күрешеп ресторанда утыра алабыз. Аларны карап барабыз инде без социаль челтәрләрдә. Илдус Садыков белән шулай ук бит инде сез хәзер төрле Очрашасызмы диген. Ну, очрашасыз бит инде теге роликлар төшергә дип әйтим. Аның турында да бик күп язганнар иде. Йөриләр мәллә алар дип, егетем мәллә уланың, кызым мәллә уланың дип. Юкмы? Ул минем егетем, ләкин социаль челтәрләрдә генә. Менә моны кисеп куябыз җәмәгать, шул җитә безгә. Бик күп кеше инде аңа өйләндерде мине. Дөресен әйткәндә, Илдуска гына түгел, Илназар өчен дә мин, Илназарның да кызы булдым инде мин, аның белән дә йөргәнмен, Илдус белән дә йөргәнмен. Кстати, икенче елга тагын шулай ук яңа дуэт булачак башка кеше белән. Аның белән дә мин йөриячәкмен, сразу әйтеп куйам әле. Ул безнең бит инде халык нәрсәгәдер дуэт яздырасың икән, син гаилә дуэты булмагачтын, димәк син аның белән йөрергә тиеш. Обязательно. Нәрсәдер бар. Илдус, конечно, яратмас инде, ләкин мин аның әз генә бер сырын ачып куям. Так. Җәмәгать, аның яраткан кешесе бар. Һәм без ул кеше белән бик дус. Бик дус, шуңа күрә видеоларда икебезне генә күрәсез. Ул шул видео артында тора. Шуңа күрә. Алайса, артыгы ләни рушетмешли не разгуляешься җәмәгать. Ул көндә син иҗат юлыннан бармасаң, җырчы булмасаң, менә кем булыр идең, ничек уйлыйсың? Мин яки табиб булыр идем, яки полиция хезмәткәре. Теге киемнәре, аларның спец киемнәре бар бит инде, махсус киемнәре. Шундый эш ул, бигрәк тә полиция хезмәткәре булу. Алар бит әле усал барсы да. Киеп караган бар. Киеп караган бар. Егет кешенекен дип әйтәм. Үзең бит бурып утырасың. Мин бит сиңа аның ул яктан әйтмәдем. Юк, дусы. Акланма. Без акланырга тиеш түгел. Точно. Менә шул мин бәлки шул сферага кирип китәр идем. Бәлки инде барыбер ниндидер иҗат тирәсендә йөргәләштергәләр инде, бәлки.